Ремонт эшләре графиктан калышмый, сыйфаты ни хәлдә? Чаллы һәм Түбән Камада имин һәм сыйфатлы юллар проекты буенча башкарылучы эшләрне бүген белгечләр урынга чыгып карады. Чаллы, Түбән Кама һәм Казан юлларын төзекләндерү планы буенча киләсе 5 елда бездә 800 километр юл салынырга тиеш. Илкүләм проектлар урыннарда ничек эшли? Хәбәрчеләрбез күреп кайтты. 150. Химиклар проспектында яңа юл билгеләре куялар, алар 300-дән артачак. 7 километр озынлыктагы юлда асфальтны түшәп бетергәннәр, яңгыр коюлары алыштырылган эш барышына белгечләр бәя бирә. Сейчас уже асфальтобетонный. Бүгенге асфальт-бетон катламы 100%-ка җәелгән, асты һәм өске өлешедә. Өске катлам югары сыйфатлы катнашмалардан тора. Эшләр 92%-ка башкарылган, ясалма калгулыклар, киртәләр куясы бар. Химиклар проспектын төзекләндерүгә федераль бюджеттан 220 миллион сум бүленгән, тагын 20 миллионы республика казнасыннан. Проект буенча тагын бер проблемалы юл чаты, Южныяда эш кайнай, юл салучылар асфальт катламының сыйфатлы булачагын ышандыра, аңа югары тыгызлыклы катнашмалар кергән. Ширина дороги будет 14 метров. Юлның киңлеге 14 метр, хәрәкәт өчен 4 полоса булачак. Чистай урамында хәзер 50 техника эшли, эш тәүлек буялып барыла. Ровно 7 метров. Әҗмәкәй авыл җирлегендә юлны июнь ахырында ук ремонтлап бетергәннәр, машина йөртүчеләрнең бәя бирергә вакыты булган. Бик рәхмәт бу юл төзүчеләргә. Ремонттан соң барысы да әйбәт, йөрергә дә уңайлы, куркынычсыз да. Юл төзекләндерүгә федераль һәм республика бюджетыннан 28 миллион сум бирелгән. Было отфрезеровано старое покрытие. Иске катламны алып, яңасын җәйдек. Тукталыш та яңа, юл билгеләре алыштырылды. Имин һәм сыйфатлы юллар илкүләм проекты быел 174 объектны кылачлый. Түшәләсе юлларның гомуми озынлыгы 200 километрдан арта. Проектка 5 миллиард сумнан артык акча тотылачак. Бүгенгә республика буенча башкарылган эшләр 70% булса, ноябрьгә кадәр алар тулысынча төгәлләнергә тиеш. Чаллы һәм Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Гөлнар Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр.